да хезмәт иткән егетләребез. Һәрбер егетнең, һәрбер малайның әлбәттә зур хыялы була. Ул чиста зәңгәр күк йөзе, самолетлар һәм инде үз тормышында бер генә булса да парашюттан сикереп карау. Ә сез, егетләр, илебезнең иң кискен, иң җаваплы һәм инде хәл ителгән вакытларында үзләренең батырлыгы, үзләренең кыюлыгы белән гаскәрләрнең иң алдынгы сафында торган, булган батыр һәм инде үзенчәлекле егетләрнең бүген үзләренә генә хас бәйрәмнәре. Ихлас күңелемнән Балтач муниципаль район башлыгы Нутфуллин Рамил Рашид улы, район башкарма комитеты җитәкчесе Хайретдинов Айдар Фуат улы һәм шәхсән үземнең исемнән сезне шушы бәйрәм белән ихлас күңелемнән тәбриклисем килә. Сезгә, гаиләләрегезгә исәнлек, иминлек,